Сәлем, қадірлі тамашашыларыбыз. Созвездие йылдызлық деп есімленген уақыт машинасы ғадаттағы шейінбе күнні сізні йылдызлық мезгілері бойынша саяхатке шақыра. Һәм бүгін біз юлыбызны бию дүниясына аттабыз. Землю не воткнуться, хотя казалось бы уже. Пилоту в небе море по колено, не удержать его ничем. Готов летать пилот в 4 смены, хотя казалось бы зачем. Я в чистом поле выйду поутру лениво, круту винтом, вильну хвостом, и заволнуется встревоженная Нива под ветерком. Зревет машина прочихавшимся мотором, уйдет земля из-под нее и обопрется о небесные просторы. Крыло мое забьются галки, очумевшие со страху, и разлетится воронье, и всю планету поразит своим размахом. Крыло мое, крыло мое, крыло мое, а под крылом моя земля, а под землей руда, а из руды моя страна дает металл, чтоб в самолете я летал. Вокруг леса, вокруг поля, моя земля, моя краса, мое жилье, а над землей могучее крыло. Dünyasında bizni qarşı ala Lik Balalar Biyu Studiyasının жетекшісі Акипсимова Алена Сергеевна. Исенмісіз Алена Сергеевна, көруі бек шатпыз. Һәм инде бүген мені де, тамашашыларны да өзіңіздің хөнәрігіз белән, өзіңіздің студияғыз белән таныштырсагыз, біз бик шат булыр идек. Детская хореографическая Лик Балалар Бию студиясы 2000 елда барлыкка килде. Демек, быйыл безнең дә юбилей, яраткан созвездие йылдызлык фестивале безнеке кебек. Бездә 7 яшьтән алып 15 яшькә кадәр балалар шөгыльләнә, тик кызлар гына. Алар 4 педагог белән шөгыльләнәләр. Ул классика, акробатика, актер осталыгы һәм биюне кую эше педагоглары. Күбесенчә без эстрада хореографиясендә эшлибез. Әмма ләкин заманча хореографияны да бик яратабыз. Классик биюләрне шул исәптән пуантада биюне дә.
Алена Сергеевна, менә сіз көп түрлі биюләр қоясыз. Менә бұл пуантада биюдә бик шундый соф, шундый чиста, шундый назлы бию. Қаян аласыз сіз идеялар бию үшін? Конкретная идея на пуантах Пуантада бию возникла у нас идеясы просто бізде потому, что мы фестивальға искали что-то яңалық новое, әзірлеу потому что рәвешінде барлыққа созвездие келді. это Чөнки двигатель. созвездие йолдызлык ул этәрүче. Постоянно в Бар поиске педагоглар находятся все һәр вакыт педагоги, эзләнүдә. в том числе Без и дә мы. шулай ук. Это, Әлбәттә, конечно же, шуның өчен төркемнәрнең соответственно, рост дәрәҗәләре дә коллективов благодаря югарыга менә. этому очень возрастает. И поэтому мы все искали, Без искали, что же, эзләдек, чем же эзләдек, удивить. нәрсә белән ничек Соответственно, выбрали гаҗәпләндерергә. самое сложное. Шул исәптән Просто иң авырын не сайладык. Без И җиңел генә поставили номер булдыра на алмыйбыз. пуантах, поздновато Һәм поставили пуантларда детей, номер но куйдык. Кызларны без всё-таки у нас это пуантларга соңрак получилось. бастырдык. И мы Шулай да рады, безнең что килеп номер чыкты. понравился, Һәм даже номер сняли тамашачыга ошауына без бик благодаря шат. созвездию Хәтта «Йолдызлык». клипта төшерделәр И мы созвездие очень йолдызлык довольны ярдәме белән. насыщенностью сейчас работы Без клипны төшерүгә операторов, ярдәм которые итүче помогали нам, оператор ише белән в съемках бик этого канәгать. клипа. Ә, вообще идея Гомумән для әйткәндә, номеров, номерлар өчен идеялар Вдохновением илһам являются только бирүчеләр девочки с ул тик детьми. кызлар гына. Я Бүтәнчә мин по-другому җавап даже та не бирә могу алмыйм. ответить, потому что Чөнки номер всегда гел ставится балаларга номер туры под китереп детей. куела. Ты просто приходишь, Син группага килеп группу, керәсең, күп төрле ставишь много көйләр разной куясың, музыки, туры китереп примеряешь, карыйсың. смотришь, Һәм менә шул и мизгелдә вот на нәрсәгә что тебя илһамландырдылар вдохновили сине конкретно балалар. эти дети, Шуны син куясың да инде.
Безнең төркемдә гел кызлар гына дип әйттегез сез. Ни өчен? Кызлар белән эшләү җайлыракмы? Малайлар җитмиме? Нәрсә дип әйтә аласыз бу сорауга? В нашем коллективе Безнең только төркемдә девочки, кызлар но гына, это тик бу күбрәк кызганычка каршы бәхеткә караганда. раньше были Элегрәк мальчики, малайлар да как раз бар вот иде, ул 2000 еллар иде, когда мы без башлап начинали, җибәргәндә мальчики генә малайлар бар иде әле. Затем мы Алга таба перешли без күбрәк классикага больше на күчтек, классику, стали техниканы развивать үстерә технику, башладык. соответственно, ввели Әлбәттә, күп итеп много классик биюне классического керттек, танца, станка. станокны да керттек. Почему-то Ни өчендер сильная көчле половина яртыбыз решила, что моны это авыр очень дип санады. сложно. И, к Хәзер сожалению, малайларны теперь пытаемся акробатика белән мальчиков кызыксындырырга акробатикой тырышабыз, привлечь, но всё равно тик придется барыбер вводить теге станок яки на бу том или этапта ином этапе, станокны и кертергә на туры этом киләчәк. том или ином Һәм менә этапе шул они теге всё-таки яки бу покидают этапта сцену. алар Лика барысы да бит и лик остаются стеналарын сильные ташлап китәләр һәм көчле кызлар всё-таки калалар. в планах Тик без планировано шулай да брать акробатикага группу юнәлдерелгән мальчиков, малайларны которые будут җыярга заточены на планлаштырабыз. Чөнки эстрада что спорт эстрада биюләрдән спортивного танца без мы читкә всё-таки китмибез. Раскидалась я невесту близких холмов, столько золота граблями стали, граблями стали. Только девушки теперь все бестолковые, вместо золота любовь их подавай, любовь, любовь им подавай. Сегодня праздник у девчат, сегодня будут танцы, и щеки девушек горят, с утра горят румянцем. Пришли девчонки, стоять в сторонке, платочки в руках теребя, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят, а парни важности полны, придирчивы ужасно, и остаются вдоль стены, пришедшие напрасно. Стоят девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках теребя, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Сегодня праздник у девчат. Сегодня праздник у девчат. Сегодня праздник у девчат. Сегодня праздник у девчат. Сегодня пусть не повезло девчонкам от чего-то. Они статистики назло опять придут в субботу. Придут девчонки стоять в сторонке, платочки в руках теребя. Don't be a thief if you ain't got that sweet. Don't be a thief if you ain't got that sweet. Don't be a thief if you ain't got that sweet. Do, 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 do. Потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Очень жаль, что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Очень жаль, что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Очень жаль. Исегезгә төшерәм, хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбызның төп герое Лик балалар бию студиясының җитәкчесе Акипсимова Алена Сергеевна. Һәм аның белән әңгәмәне без дәвам итәбез. Алена Сергеевна, менә сез Йолдызлык, Созвездие Йолдызлык фестивалендә инде күп еллар дәвамында. Без беләбез, сез гран-при иясе. Менә бу фестивальдә иң истә калган чыгышларыгыз
Нинди? Я считаю, одним из самых Менімше, удачных ең уңышлы выступлений шығышларының это бірсі номер ул в «Своих берегах» номері. когда мы Ул попали бию біздің саяси яқтан шатлыклы вақиғаға туры келді. Россия белән Крымның кушылуы белән бәйләнеш тапты. Һәм шулай килеп чыкты. Без русча, татарча номер куйдык. Бу очраклы рәвештә килеп чыкты. Безгә уңыш елмайды. Очрак ул Худайның икенче исеме дип юкка гына әйтмиләр бит. Крымның Россияга кушылуы вакыйгасы номерның төзелеше белән туры килде. Рус-татар стилендәге елгага башына такыя кигән Россияны символлаштыра торган яшь кыз бии һәм ул шул Россия елгасы ярларында үзен тыныч хис итә һәм шул туган ярларында кала. Бу бию һаманда истә һәм хәзер без аны бүтән группаларга тапшырырга телибез. Чөнки бу эш бик уңышлы булып чыкты. Үзенең җиңел булуына карамастан. Менә Созвездие Йолдызлык фестиваленә сезгә дә быел 20 ел. Һәм инде менә шул бәйрәм уңаеннан тамашачыларга, катнашучыларга нинди теләкләр юллар идегез сез? Мин инде әйткән идем, Созвездие Йолдызлык ул шәһәр, районнар педагоглары балалары өчен үсешкә, яшәешкә тәрүче.
һәм мин шул этәргечнең мәңгелек булуын телим. Мин йолдызлыкка дәрт телим. Шушы мәхәббәттә, шатлыкта гомерлек телим. Мәңгелек, яз, бәхет, барлык бәхетле балаларга, бәхетле булган әти-әниләргә, барлык укытучыларга, борчыла торганнарга, ләкин шул мизгелдә бәхетлеләргә. Алена Сергеевна, тағын бір сұрауым бар. Менә сіз шундай мүләйім, шундай назлы, шундай сөйкімлі, сіз жетекші буларак, тәрбиеші буларак, характеріңіз нинди сіздің? Я считаю, что любой преподаватель, который работает с детьми, первый вопрос, который он себе задает. Иң беренче сорауы балаларга мәхәббәт бармы? Әни баласын яраткан шикелле ул урышып та алырга мөмкин, яратып та, мактап та. Шулай ук укытучы. Әйе, мин таләпчән җитәкче. Ләкин мин яратам балаларны, һәм алар аны тоялар. Мин аларны ни өчен булса урышсам да, шул ук вакытта мин кочаклап та алам, яратып та алам. Тәрбияләү һәр вакыт мәхәббәт белән бәйләнгән, һәм балалар моны нормаль кабул итәләр. Чөнки без, укытучылар, дүртебез дә, мин һәрберсе өчен җаваплы, без барыбыз да балаларны яратабыз. Һәм балалар җитәкчеләрне яраталар. Бездә ликта шундый слоган бар. Лик ул мәхәббәт һәм матурлык гомергә. Иң мөһиме ул мәхәббәт. Һәм без балаларны яратабыз икән, әйе, без таләпчән дә, йомшак та, көлүчән дә, төрле була алабыз. Мәхәббәтнең булуы иң мөһиме. Лик бию төркеме үзенчәлекле бию әзерләгән. Без ел сайын истә калырлык номерлар әзерлибез. Быел да шулай булыр дип уйлыйбыз диләр.
Запалила небо костров зола, ветер за рекой огоньки задул. Ходила я босая, цветы рвала, пускала венками да на воду. Тихо шелестела согою, и на глади заводи трогала. Вытянулась елью высокою, все глядела на небо строгое. Ходила я босая, умылась росами, бросила платьице за спину. Оделась туманами, пахучими пряными, каною слушала тишину. Потонула ночью в тихом омуте, канула немая безликая. Встречала песнею новый день, красное солнце на небо кликало. Как-то понад речкою быстрою стану от весны зазывать весну, что судьбою выпало выстрадать, с плачем в небо серое выплесну. Ходила я босая, умылась росами, бросила платьице за спину. Оделась туманами, пахучими пряными, каною слушала тишину. Менә шулай, дуслар, матурлык һәм мәхәббәт гомерлеккә. Без сезнең белән бүгенгә саулашабыз һәм бер-берегезне яратыгыз. Матур дөньяда бик бәхетле булып гомер итегез. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.